Башкалабызның Дәүләт сынлы сәнгать музейында төрек рәссамы Эргин Инан күргәзмәсе ачылды. Әлеге күргәзмә 6 ноябрьгә кадәр эшләячәк. Рәссамның иҗатын беренчеләрдән булып, безнең хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов күреп кайтты. Әйтәләр, бу дөньяда учак януына һәм су агуына озак карап була. Тик мин моның белән риза була алмыйм. Чөнки кеше эченә карап, без озак уйлый алабыз. Ничек ул фикерен алып бара, нәрсә турында ул уйлый. Һәм бүгенге ачылган күргәзмәдә без әлеге сорауларга җавапларны таба алабыз. Эргин Инанның картиналары техник материаллар, чынбарлык һәм фантастика, Азия һәм Европаның катлаулы миксы. Ул кеше белән әйләнә тирә арасында үзара мөнәсәбәтләрне күрсәтергә тырыша. Çünkü ben sabah başlayıp akşam geç vakitte bitiriyorum resim. Әлеге эшләр минем тормышым. Эшем иртән башлана, тик кичкә кадәр битерә алмыйм. Рәсемнәрне мин үзем өчен ясыйм. Кешеләр әйткәнне тыңламыйм. Шуңа күрәдер минем эшләрем бөтен дөньяга танылган һәм ул кешенең күңелләрен тетрәндерә. Аның картиналары күбрәк бер-берсе белән төсләре һәм сурәтләү усулы белән каршылыкка керә торган детальләр белән тулган, ләкин бу аның белән килешмәве авыр булган яшәү мәгънәсе. Рәссамның эшләре кеше сыннары, бөҗәкләр, объектлар, үсемлекләр, кул язмаларының үзекләре, тәртипсез буяулар белән тулган. Иң элек Төркиянең генераль консулына рәхмәтемне белдерәсем килә. Быел без аеруча халыкара элемтәне ныгыттык. Бүгенге күргәзмә турында әйткәндә, миңа мондый эшләр аеруча ошый. Алар уйларга мәҗбүр итә. Рәсемнәр аша без Эргин Инанның эчке дөньясы белән таныша алабыз. Эргин Инанның картиналарында чагылыш тапкан дөньяны күз аллау тирәнлеге, фәлсәфи карашларның киңлеге, гуманистик кыйммәтләр һәм идеаллар, төрек милли сәнгате кысаларыннан еракка чыга һәм бөтен дөньядан рәссамны аңларга һәм аның иҗатын күз алларга мөмкинлек бирә. Искәндәр Гыймалдинов, Иван Худяков, Татарстан ялыклары.